Ерлікін Татарстан, саулар мүсіз хірметлі телевизор қараушылар. Мен Ойзеля Батырханова хан тапшыру біздің жат түркімі әр тамашашыға көтерінкі кәйев оңышлы іш күні тілеп қалабыз. Бүгін 14 апрель, пәнжешәмбі күн, изгі Рамазан айының 13 күні. Шағирлігінің төп хикметі нейді? Бірінші шағирлерінде иғлан еткен мәсләгіне ғұмыр дауамында туғыры қалудыр. Мұғайын деп яза оның турында Рқаил Зайдулла. Сөзібіз татар поэзиясына тошқын болып келіп кірген Ләйіс Зүлкәрней турында. Бұл күнлерде Ләйіс Зүлкәрней өзінің 60 яшілік юбилейін белгілеп өтті. Матур кешенің güzel мезгіллері біздің ижад түркім әзірлеген видеоязмада. Үнмісің бұл? Әлі түшмі? Сен бейт? Ләйіс? Шулай деп білем өзімді. Сіздейлер кім? Әмин, иблис. Истерікке қолан қой. Шағир һәм Оқша иблисе. Юбилей кешесі ике кішінің тартышу көрінішінен башланды. Нәтижеде илахи күш үстінлік oldu. Таң қапқасын ашушылар, кімсің құм бағанасында? Ләйіс Зүлкәрней татар әдәбиятына әзір шағир болып келіп кірі. 1962 елның 2 апрелінде Башқұртстанның Боқалы районы Саскүл ауылында туған Ләйіс 1984 елда Қазан Дәулет университетінің татар филологиясын тәмамлый. Шул вақыттан берлі Қазанда журналистлық қызметінде була. Әуәл Республика татар балалар журналы Ялқын редакциясында әдәбият бүлеге мөхәррире, аннары Идел журналында бүлек мөдире вазифаларын башкара. Соңра коммерция эшенә күчсә дә әдәбияттан, шагыйрьлектән һич туктамый. Һәр кеше өмет бирә, өмет шайтанына. Өмет бирә кирәк инде. Яхшылыкка, исәнлеккә, саулыкка булсын. Мен 50 яшь тулган ширләп киттем. 48 яшьтә. 60 кайтам бер кем уйламаган. Үзем дә уйламаган. Язғаш келбетті өйні. Шо өмет алып келді. Ләйіс Зүлкәрней поэзияға үз тауышы белән килеп кергән шагыйрьләрнең берсе. Аның шигырьләренең тәэсир итү көчен фикер тыгызлыгы, фәлсәфи тирәнлек һәм образлылык арттыра. Ул лирик геройы аша дөньяга, кешеләргә үз мөнәсәбәтен, үз карашын белдерә. Түңгәктәге мүккә күмдем, күм-күмгәк тамырларны, җирдә сулый, күктә сулый, төптә сазгына бары. Җире өстә, күге аста, миңа калды аз гына. Сабыр төбе алтын диләр, сабыр төбе сазгына. Тамырлыга сабырсызлык, сабырга тамырсызлык. Туфрак бул дип яфрак кыйсаң, тамырсыз калырсызлык. Ишеттем гел, үрелмәскә, Құяшқа тартылмасқа, ябалдашым күкне тырнап, құлсыман кетті асқа. Шаралыға тарафсызлық, тарафлыға шарасызлық, күкке еңрәп үрілгенні, иңләді шамасызлық. Бары бірді кәусәм тұра, кірәшәләр ұяқыра, батмасқа деп, батмасқа. Яңа құшы қонған сайын, не хәл етем, кетамасқа. Китамасқа, батмасқа дем, батмасқа. Башка шагыйрьләр кебек үк Ләйіс Зүлкәрней тарих, заман, вакыт кебек мәңгелек һәм шул ук мәлдә һәр вакыт актуаль проблемалар турында еш уйлана. Ләйіс Зүлкәрнейнең шигырьләрен укыр өчен әлбәттә әзерлек кирәк. Анда тарихтан да белергә тиеш, фольклорны да белергә тиеш, татар халкының тарихын әлбәттә белергә тиеш. Шуңа күрә аның метафораларын, шигырьләрен аңлар өчен, образларын аңлар өчен әлбәттә мәгълүматлы булу кирәк. Ләйіс белән без бала чактан таныш, мәктәптә укыганда әлбәттә буны читтән торып танышлык. Аннан соң без бергә укырга кирдек 1979 елда, бер бүлмәдә яшәдек. Шуңа күрә мин аның иҗатын әйбәт беләм дип уйлыйм. Ул чыннан да башта тегендә романтик рухлы, модернистик чалымнар белән үрелгән романтика иде ул. Шундый шагыйрь яшьтән үк. Аның хәтта менә мин дә ул да Радик Гаташ белән хаталашканбыз икән. Радик Гаташ ул вакытта казанларының поэзия бүлеген җитәкли иде.
Шунда ул хатын күрсәтте миңа. 10-нчы сыйныфта язган Ләис. Менә Абкаилнең шигырьләрен укыдым. Нык бәдәнле күренә, әле аның белән ярышка чыгасы бар дигән. Кичә Ләис Зөлкарнәйне котлау сүзләреннән башланды. Юбилярны котларга киң җәмәгатьчелек, якташлары һәм төркемдәшләре дә килгән иде. 1993 төркем, ул Казан дәүләт университетының филология факультеты. Инде бик дус. Без һәр вакыт менә шулай бәйрәмнәрдә дә инде, борчулы чакларда да бергә булырга тырышабыз. Ә бүген инде Ләисне котларга килдек. Хәтта Балташ районы һәм Арчадан да кызларыбыз килделәр. Бу инде үзе хөрмәт турында сөйләйм. Biz сиңа, авылдашларыбыз белән бәхетнең улысын, шатлыкның зурысын, хыялларыгызның бу җитә торганын, барганатыгызның сынмый торганын, Ходай Тәгалә биргән сәламәтлекнең дәвамын, киләсәк юлыгызның ак булуын һәм шушы ак юлда балаларыгызның куанычын телибез. Ләис Зөлкарнәй прозада да үзен сынап карады. Тарихи жанрда иҗат ителгән кыргын әсәре аның үзенчәлекле автор булуын раслады. Яңарак кына тәмамладым. Алтын Урда дигән роман шигырь белән язылган. Ул Казанларда чыкты. Һәм чыкты аерым китаплар. Менә шул сөйләп аткан вакытта иркенләп яздым инде. Башка вакыт димәгән. Шул дәүләт эшендә эшләп, гәзит журналда эшләп, үзеңә вакытта калмый җитте. Тормышны алып барырга кирәк. Рәхәтләнеп җиттем. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшырыбызны дәвам итәбез. Апрель айы Тукай айы. Нәкъ менә бу айда бөек шагыйребез истәлегенә багышлап төрле чаралар уздырыла. Ә инде 26 апрель көнне Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә ия булучыларның исемнәре билгеле булачак. Быел әлеге дәрәҗәле премиягә 19 кандидат дәгъва кыла. Татарстан дәүләт телевидениесының милли тапшырулар бүлеге сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз, кандидатлар белән таныштыруны дәвам итә. Риф Хыббулла улы Гатауллин 1950 елның 25 февралендә Югары Ыслан районы Яңа Болгар авылында дөньяга килә. Студент елларында ук җырлар язу белән мавыга. 1988 елда Риф Гатауллин консерваторияның композиторлык бүлегенә укырга керә. Соксык бәете симфоник әсәре, Шүрәлеләр үч алмый, Исемсез утрауда, Пар күгәрченнәр кебек спектакльләрнең музыка авторы. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Муса Җәлил премиясе лауреаты, Россия һәм Татарстанның композиторлар берлеге әгъзасы, Барлау композиторлар иҗтимагый оешмасы рәисе Риф Гатауллин музыкаль җыентыклары өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителә. Риф әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәннәрбез. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә дәгъва кылучы композиторларның берсе нәкъ менә сез. Әлеге бүләккә нинди музыкаль җыентыкларыгызны тәкъдим иттегез? Менә шушы ике җыентыкны тәкъдим иттем инде. Бусы әйттең миңа. Монда инде минем элек язылган һәм халыкка инде таныш булган җырлар, Хушлашырга ашыкма, Ялгыз кимә, әйттең миңа моны. Популяр җырларыгыз. Популяр җырлар инде. Ә менә бусы инде икенчесе балалар җырлары. Балачакның җырлы мизгелләр дип атала. Бик матур китаплар, әйе. Риф әфәнде, менә әлбәттә инде без сезне профессиональ композитор буларак, бик күп популяр җырлар авторы буларак та, шул ук вакытта симфоник әсәрләр авторы буларак та бик яхшы беләбез. Һәм инде әлбәттә мәктәптә укучы һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениеларында безнең инде балалар бакчасына йөрүче балалар әлбәттә инде сезнең исемегезне яхшы белә. Ни өчен дигәндә, укытучы апалар аларга Риф абыегызның җыры менә шушы инде ул, әйдәгез әле шуны җырлыйк дип тәкъдим итәләр. Әйе, менә хәзерге вакытта балалар юнәлешенә сез китабыгызны да күрсәттегез. Балалар өчен язу ул әлбәттә менә безнең бик күп композиторлар олай алынмый. Нәкъ менә сез балалар өчен никадәр җыр бүләк иткәнсез безнең татар дөньясына. Ул беләсезме, монда бит мин бик күп очрашуларга җирдем балалар белән. Инде балалар бакчасыннан башлап, мәктәпләр һәм балаларның нинди таләп, нинди теләкләрен мин белә идем. Менә шуңа күрә мин
Күрәм, безнең тел бетә, ниндидер шундый вакытка килеп җиттек инде. Мен әйтәм, шушы җыр, ки аркылы бала үзенең чыганагына кайтсын дип теләдем. Шушы җырлар инде алар ниндидер ритмик, хәзерге заман ритм белән дә бала сикереп тә җырлый ала, тыңларга да мөмкин. Анасы тыңлый колагына керә, ул аны өйрәнә һәм тик торганнан уянса да, уянмас, ни дип әйтәм инде, чыкласа да, шуны төшендә күрә, яки иртә белән торып инде шуны җырлый башлый. Шуннан соң мен әйтәм, балага бит инде кирәк ки, аннан соң сүзе дә балачак булсын инде, балага якын. Менә шуннан мин эзләнә башладым, каян алырга сүзләрне. Шагыйрьләргә әйтәм, мөрәҗәгать итәм. Шагыйрьләр инде күбесе балаларга яза алмый да инде. Аннан соң Роберт Миннуллин бик көчле шагыйрь бит инде. Анарга яздым. Шәүкәт Галиев. Бар рәхмәткә карыйм, бөтен сүзләренә җыр язылган. Кирип киттем балалар фольклорына. Нәкый Сәмбәтнең шундый балалар өчен авылларда җыйган инде, авылларга җырып җыйган шундый балалар фольклор дигән китабы бар. Карыйм, шунда менә бер җыр, чат-чат. Мен әйтәм, чат-чат дип моны койсаң, кеше аңламаска мөмкин. Чат-чат каян килеп чыккан, менә кул чабабыз чат-чат. Менә шу тавышсан, чат-чат килеп чыккан инде. Кеше инде шуны атаган, ки юк. Менә шуңа әйтеп инде, без биебез, безнең яшчак чат-чак, шуңа биеп, кул чабабыз чат-чат. Күрәсез, менә монда инде баланың бөтен дие күренә, һәм теләге бии дә, җырлый да. Атаманнан биегән, күңел ашкан биюдән, карап торсын бөтен дус иш тартып небез биюдән. Без биебез, безнең яшчак чат-чат, шуңа биеп, кул чабабыз чат-чат. Без биебез, безнең яшчак чат-чат. Поэтик, ритмик яктан әлбәттә инде булар барысы да балалар өчен шулкадәр тиз һәм рәхәтләнеп кабул ителә торган җырлар дип әйтергә кирәк. Аннан соң шунысын әйтергә кирәк, менә соңгы вакытта без бик күп төрле безнең композиторлар өчен, шулай ук җыр язучы авторлар өчен төрле бәйгеләр оештырылып тора. Мәсәлән, күптән түгел безнең узды Балачак җыры бәйгесе, аны безнең инде Шаян ТВ телеканалы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергә игълан иткән иде. Һәм шулай ук инде Рәшит Вахапов исемендәге фондта үзенең яңа татар җыры бәйгесен игълан итте. Һәм шушы бәйгеләрдә нәкъ менә сезнең исемегез бик еш яңгырады. Менә бу җырлар конкурслары турында да әйтеп китсәгез иде. Нинди җырларыгызны тәкъдим иттегез? Мен тәкъдим иттем, анда инде күп җырлар бик тәкъдим итеп булмый. Билгеле, кайбер инде аннан соң язмада булырга тиеш, алдан эшләнгән язмалар. Минем инде менә шушы тигәнәк җыры, тигәнәкнең собуе, ул инде элек садикта кулланган инде, аның балалар җырлый иде, шуннан соң мин шуны тәкъдим иттем. Аны хупладылар, шуннан соң ул инде җиңү яулады. Ул билгеле менә бу конкурслар кешегә бик уңай тәэсир итә, инде безгә композиторларга ул шуннан бераз булса да акча тама, аннан соң инде ниндидер горурлык уята, тагын да эшлисе килә, эшлисең. Стимул кирәк. Аннан соң яңа татар җыры бәйгесендә сезнең Ленар Шәйх сүзләренә язылган Туган телем җыры шулай беренче урынны яулады. Ленар инде ул редактор буларак менә хәзерге яшьләрдән бик көчле шагыйрь. Ул инде бер менә шушындый китабы аны чыккан иде. Шунда бирде дә миңа, мин нәрсә эшләргә теләдем. Мин әйтәм, вокал цикл булсын. Анда инде профессионал яктан зорларга тырыштым, анда инде әйтелә, туган теле җырда бар, аннан соң тагы өчен вокал циклга 3 җыр кергән иде. Мин шуның берсен тәкъдим иттем менә шушы нигә инде, шушы конкурска. Риф әфәнде, җыр белән бит туган телебезне саклап калып була. Шулаймы? Әйе. Чөнки ки үлми. Ул мәңгелек дип әйтәм, мәңгелек кенә дип әйтмим инде, күбрәк яши, сүз ынтыла. Сүз кешенең гомере бик кыска гына бит. Менә ки авылдан авылга, нидән күчә, теге җырчыдан җырчыга күчеп, менә ничектер шушы яшәвен дәвам итә. Ки яшәгәч,
шуның артыннан кеше ері бара. Ой, нинди матур кийген. Нинди иренергә шушы кине дип инде. Менә мин шуңа күрә кине көчле булсын һәм халыкка үтәрлек булсын дип язырга тырышам. Анан соң сезнең тагын бер юнәлешегезне дә искә алып үтәсебез килә. Бу әлбәттә инде хәвәскәр композиторлар өчен оештырылган барлау оешмасы. Мин үз вакытында эшләдем халык иҗат йортында. Менә алар инде аны теге минем эшем дә шул хәвәскәр композиторлар теге юнәлеше иде һәм җыр юнәлеше. Мин инде шуларны бергә тупларга тырыштым. Анда бөтен теге Россия дип әйтәбез бит инде Башкортстан, анда Мишәр өлкәләре инде менә шушы хәтта читкә тайпылган безнең Казакстан, Семипалатинск, менә шул яклардан бөтен җирдән мин шундый мөрәҗәгать белән шуларга чыккан идем. Шуннан да икенче барлауга безнең 179 композитор катнашты. Күрәсезме, зур нинди ни. Анда инде билгеле куелган иде. Беренче барлау ул безнең Казанның 1000 еллыгына булган иде. Ул инде 2005 елны. Анда инде шуш Казанга багышлап җырлар инде. Менә шул әйбер, икенчесе инде бик җиңгән 70 еллыгына булды, соңрак булды. Менә шунда чыннан да мен әйтәм, нинди талантлар бар. Нинди алар теге хәвәскәр буларак профессионалларга союз бар. Ул инде алар белән ничектер эшли. Менә хәвәскәрләр белән эшләүче булмагач мин шулны җыштырдым аларны. Менә хәзергә кадәр мин шулар белән эшлим. Димәк, бүгенгесе көндә сез нәкъ шушы иҗат эшегезне тагын да ныграк итеп дәвам итәсез. Әйе. Чөнки хәвәскәрләрне безнең татар җыры яшәсен өчен хәвәскәрләрне күтәрергә кирәк. Алар инде biraz булса да теге дәүләт тарафыннан ниндер теге караш булса аларга яхшы караш, яхшы китапларын чыгарсалар, ул бит инде бербер кала безнең киләчәккә. Әлбәттә. Мин күп кенә хәвәскәрләрнең китапларын чыгарга булыштым. Алар белән элемтәдә торам. Алар бик рәхмәтле миңа. Мин аларны теге гел ярдәмләшеп яшисез. Бик зур рәхмәт, Риф әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә сезгә шушы зур дәрәҗәле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге премиясендә дәва кылганда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Язгы кояш нурын җылысын сипкәндә елмаегыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Тапшыруыбызны Риф Хатауллин көенә, Җәүдәт Сөләйманов иҗат иткән җыр белән тәмамлыйбыз. Күбәләкне ышырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Кимәс дидек тигәнәк, кереп киттек үрмәләп. Атлап